Әлеге курслар Казан федераль университетында 5-нче тапкыр үткәрелә һәм әлеге курсларның файдасы бик зур дип саныйбыз. Чөнки ел саен безнең курсларга бик күп кешеләр языла, төрле яшьтәге, төрле һөнәр ияләре һәм алар курслар кич үткәрелсә дә, шушы аларга теләп йөриләр, бик яратып йөриләр, татар телен 3 ай дәвамында өйрәнәләр. Курслар түләүсез, кем тели шул йөри ала. Шуңа күрә беренче тапкыр безнең курсларда татар телен өйрәнеп чыккан кешеләр, алар 2нче елда киләләр, хәтта 3нче елда да киләләр. Чөнки укыту дәрәҗә буенча алып барыла. Беренче елны килүчеләр, татар телен белмәүчеләр, алар А1 дәрәҗәсендә татар телен өйрәнсә, алга таба алар югарырак дәрәҗәгә күчәләр, инде менә B1, B2 дәрәҗәләре ул татар телен белүчеләр өчен, ләкин татар телендә дөрес итеп, камил итеп сөйләшергә өйрәнү өчен һәм татар теленең грамматикасын үзләштерү өчен шундый максат белән оештырылган әлеге төркемнәр. Вы пришли сюда изучать татарский язык? Да, потому что в школе плохо преподавали. В школе, И хочется прийти сюда. А вы в школе с какого класса учили татарский язык? Со второго. Вы немножко понимаете, когда разговариваете? Да, понимаю. Siz meni anlıyorsunuz mu? Birazgina anlıyorsunuz mu? Ну, немножко анлıyorsunuz, немножко понимаете, да? Ну да, я хорошо. какие слова понимаю. Группы немножко, скажем, переполнены, пусть это вас не удивляет, мы не можем вот людям, которые изъявляют такое желание, отказать, и приходится чуть-чуть добавлять в каждую группу. Но потом как бы ситуация, мне кажется, нормализуется, некоторые по каким-то причинам иногда не могут ходить, поэтому на первых порах, скажем, первое время я вас очень прошу отнестись с пониманием. Надежды говорить красиво по-татарски, литературным языком. Вы где работаете? Экскурсовод. Вам он язык нужен Он для мне чего? нужен для работы. Для работы. Рахмет. Салбулкас. Можно вас? Кайсы тілін öğrenirsin bu üniversitette, fakültette? Tatar тілін. Bugünkü kurslarda kayсы тілін öğrenirsin? Tatarcha. Sen tatarcha yaxşı biləsən mində? Шамалы білем, әле ұқсаш. Қазақ тілі білем, татар тілі ұқсаш. Bu tatar тілі сеңа не керек? Оқуға, сабақ, зерттеуге, фәннәр керек. Мен татар тілі білен қазақ тілін салыстыруым. Siz biride tatar тілін öğrenəsiz. Я. Siz Amerika'da da öğrendiniz mi tatar тілін? Yok, мында гына. Fəqət neçə yıl bunda buldunuz? Мин 2 ел әле башладым. Yaxşı. Birigə də yürüksüz, bunda söyləyəcəksiniz. Мында киләчәкмен. Yaxşı. Birinci tапkır. Siz də başqa Türkiye dillərini biləsizmi? Yox. Bara tek tatarcha. Татарша. Rus dilini qayda öyrəndiniz? Bunda. Siz birigə bunda vaxt ingilis dilli kişi olaraq kildiniz. Ben üniversitede öğrendim. Это очень Bugünkü kurslardan neydi ümitiniz var? Ne için kildiniz? Min түгел хатыным килде. Хатыным үзе Оренбург өлкәсеннән, шуңа күрә анда татарча анда күп сөйләшмиләр. Татар телен өйрәнергә өмете бар иде, шуңа күрә төнлә килдем. Sen tatarcha кая öyrəndin? Мин татар мәктәбендә укыдым инде. Казанда. Казан Чаллыда. Sen Чаллы кешесеме? Әйе. Во-первых, так как я живу в столице Татарстана, где второй язык после русского языка, это получается татарского языка. Поэтому, тоже это как мне помогает больше понять татарский народ, потому что это общение же, а с помощью общения мы более, близко друг к другу. А без языка мы ничего не понимаем от других.